Матурлык кайдан башлана? Хатын-кызлардан. Әйе, нәкъ менә хатын-кыз табигатьнең иң нечкә илаһи матурлыгын күңеле белән сизә. Хатын-кыз ул язга тиң. Яңарып, чәчәк атып килә торган язга. Ул серле. Ул сөйкемле. Ул самими. Ул хыялый. Ул очар кош сыман. Ул акыллы, зирәк һәм бәхетле. Bayram bilen. Bayram bilen sizni baxtli bo'lamiz. Hörmətli xatın qızlarımız, sizin için köməyimizdən Xalqara Xatın Qızlar Günü bilan qutlayırıq. Sizə sağlıq, selametlik, işinizdə uğurlar, dilimiz baxtli olsun. Мен шушы галәмнең асыл затларын 8 март бәйрәме белән котларга телим. Аларга исәнлек, саулык, гаилә бәхете. Һәм укытучыларга булса, алар карьераларында уңышлар, студентларга булса, аларга укуларын уңышлыгына тәмамлау. Һәм киләчәктә төрле югарылыкларга, төрле дәрәҗәләргә ирешергә. Нәрсә? Ирешергә. Насыйп булсын. Насыйп булсын. Мен шикләрне гизләүче. Юк, бай. Кадерле кызлар, сезне 8 март белән тәбрик итәм. Башка сезгә. Birinchidən sizni bunday matur bayram 8 mart bayramı bilan qutlayım. 8 mart o şundan sizin bayram, Xatın Qızlar bayramı. 8 mart o belki şəşəklərə çıxmasa da siz bizden şəşəklər kimi çıxasınız. Siz şolayın. Şen көңелемнән Рәмзиләне, Гөлнарны, Фәридәне, Зөлфияны, Рүзиләне, Йолдызны, Ләйсәнне, Рүфинәне, Диләннурны, Айгөлне һәм шулай ук Илназны, Айназ түгел инде. Илгизәне шушы мөбарәк булган 8 март бәйрәме белән котлыйм. Гомумән 8 март бәйрәме ул шундый улуг бәйрәм, чөнки шул көндә хатын-кызларга тагын да игътибар арта. Алар безнең өчен ничектер якын була, ничектер сихри гүзәллеге белән үзләренә тартып торалар. Аларга ничектер чәчәк кенә, ниндидер бер бүләк кенә аз кебек тоела шундый ул көндә. Әйе, башта бер төшендә мен әйтәм, оннан син. Сән әйтеп үтерәсең монда. Яна әйтәсең. Кадерле кызларыбыз, сезне шушындай алып бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Сезгә бәхет, шатлык, барлык әйбәт, яхшы иңизге теләкләрне телибез. Һәм иң мөһиме исәнлек һәм үзегезгә тиң ярны табарга язсын. Хәзер Ильяс әфәндегә Авырлык инде әлбәттә. Һәр вакытта да тырышып укыгыз, укысагыз кеше булырсыз. Кеше булсагыз яхшы кеше булырсыз. Стимул инде уку. Сез монда шуның өчен килдегез. Xeyirli kün. Şun күңелдән шул матур бәйрәм белән безнең җиребез, безнең матур затларын, хатын-кызларыбызны, безнең коллективыбызда эшләгән хатын-кызларыбызны һәм шулай ук барлык студентларны шул матур бәйрәмне котлыйсым килгән язгы бәйрәм белән сезгә саулык, сәламәтлек, хәерле тормыш телим. Fırsattan faydalanıp özümün hizmetdaşlarımni, studentlarımızı yakınlaşıp kelgan Xalqaro Xotin-qizlar kuni 8 mart bayrami bilan tabrik etamiz. Ularga ishlarida ham o'quvlarida
уңышлар тілеймін. Исәнлік, саулық, her vakitte yoldaş olsun. Kızlar bayram bilan